Роберт Миннулин Сабантуй бүгін бізді, шатлықлар көңілі бізді, ал қояш күгі бізді. Келігіз дуслар қонаққа, Сабантуй бүгін бізді. Ең ортаға отыртқанар, ең ұзын бір қылғанын да бек тезгіні, міні бұлмы тұрғаны. Жеңгелер беріп жіберген безәклі бүләклерін, амалайлар күрәшірге сызғанған білеклерін, аққызлар киіп шыққанлар, ең матур күлмәклерін, Латық бабай түйеп келген, ең нұқлы шүлмәклерін, абылар алып шыққанлар, ең жетіс ұртақларын, гармоншылар алып шыққан жырларының ұртақларын, желферде шыққан сүлгілер, бүләклер көбізге, күрәш шықты, ұзы шықты, Сабантуй бүгін бізді. Ғабдулла Тукай сабыйға хышыны қорқытмасынлар. Шүрәлі жын һәм обыр. Баршасы юқ сөз, аларның болғаны юқтыр ғымыр. Жын фәлән дейіп сөйләшүләр, ескіліктен қалған ол. Сөйләуі яқшы, көңілі, шағирәне ялған ол. Хыш өрәк, албасты болған, сохралар, қырлар да yok. Шүрәлі астрап ята тұрған, қара орман да yok. Сен әлі өз һәм ұлғы көп. Шында аңларсын барын. Мәғрифет нұры ашар көп нәсілерінің ялғанын. Шахин Манур яқшы біл, татаршада яқшы біл, урусшада яқшы біл. Икісі де біздің үшін ең кереклі зат тіл. Татаршасы туған тіл, бізге ғазиз болған тіл. Ата-анаң, әби бабаң сені сүйе тұрған тіл. Тіл кішіні тус ете, бір-бірсіні бір кітті. Біл балам сен рус тілін, һәм ұнытма өз тілін. Ғабдулла Тукай бичара куян. И куян, қорқақ куян, йымшақ куян, мұңланасын енді хәсрәт қайғыдан. И жаным, сен еш балашу, білмейсің, тесті зұр хәсрәт, ничек мұңланмайсың. Біз екеу әтке куян, әнтке куян, еш куянчықлар яна бізден туған. Барша біз бір гаилә булган идек, күп заман шатлык белән торган идек. Еш баларды алшап китте бүре, бик уса йырткычтыр ул мур каргара. Күптә үтми куйды дөнья әнкәшем. Туды күңлем, ничек итеп әйтәсе. Килде дә бер явыз аучы эт белән. Атты, үлтерде аны мылтык белән. Шу вакытта бирле аш булмый ашым. Мұңланам, ялгыз башым, ялгызап яшем. Татар халык бәйете сак белән сык. Мәдрәсәләрдә китап киштәсе, сак белән сыкның бәйтен иштәсе. Мәдрәсәләрдә пыяла ишек, сак белән сыкның бәйтен ишек. Әнкә ярышты тимеруг өчен, әнкә ярышты бигрәк юк өчен. Җимнәр ташыдыр кышлар басудан, әнкә каргады безне ачудан. Самавыр куйды, шәйләр эшерде, эше бетергәч каргап эшерде. Бардык урманга, җыйдык карлыган, без ятимнәрне әникәй каргаган. Төшкәндер безгә әникәй каргышы,
Үзебез туганчы тәкъдир язмышы. Әнкәй каргагач, саксык булдык без. Бу дөньялардан гыйбрәт алдык без. Су буйларында бала үрдәкләр, искә төшкәндә үзелә үзәкләр. Аклы күлмәкне туя кимәдем, идән чыкканда сау бул димәдем. Бер ел тулганчы кайтам дип йөрдем. Бер ел тулгаштын өметне үздем. Урыныбыз урман, икебез туган, кавышу юк безгә, әнкәй каргаган. Бардым урманга, кистем паркайын, газиз әнкәмне сагынам кин сайын. Мамык үфләпә алып кайтыгыз, әнкәйне күргәч сәлам әйтегез. Явадыр яңгыр әнкәй башыма, елап килдек без әнкәй каршына. Әнкәй елыйдыр, ник каргадым дип, саксык йөридер, харап булдык дип. Бардык урманга, җиләкләр пешкәч, әнкәй елыйдыр, исенә төшкәч. Кара карлыгач, сары сандугач, әнкәй елама, үзең каргагач. Калган киемне алып куярсың, исеңә төшкәч, абиснәрсең. Бик күп еласаң, китапка кара, безне сагынсаң, саксыкка кара. Китап укырсың, гыйбрәт алырсың, кышлар үткәндә карап калырсың. Имезгән сөткә әнкәй ирсәнә, кыямәт көндә бәхил булсана. Газиз әнкәем, бер сүз әйтәем, бәхиллек бирсәң, өйгә кайтайым. Мәдрәсә, мәчет, пыяла ишек, сак белән сыкның бәетен ишек. Җәй көннәрендә сайрый сандугач, әнкәй елама, үзең каргагач. Әткәй калдыргач, өйдә калдык без, әнкәй каргагач, саксык булдык без. Йокыга киткәч, бер төш күрдек без, җәй көннәрендә ялгыз йөрдек без. Әнкәй, тыкмашны үзең күп иттең, әткәй катканчы безне юк иттең. Әткәбез калды безнең мәчеттә, без ике туган тилмерәбез читтә. Яшел путамны урый белмәдем, идән чыкканда сау бул димәдем. Ишек алдында имән дугасы, әткәй елама, әнкәй дугасы. Элекке көнне ике уйнадык, әнкәй каргар дип без уйламадык. Әнкәй каргады, әткәй белдеңме? Турыңнан үштек, әткәй күрдеңме? Зөлфия Ханнанова әнием куаныр. Өй эшләре бигрәк тә күп. Һич кенә юк буш чагым. Шу, кычкырып сөйләшмәгез, йоклаганда курчагым. Ә мин кибеткә барырмын, идәнне дә юармын. Әниемнең кайтуына чәй кайнатып куярмын. Йорт эшләрен бетерүгә курчагым да уяныр. Минем кызым уңган дип, әнием дә куаныр. Роберт Миннуллин атакас. Атакас мине күрсә, янымда әгәр йөрсә, тешлим сине үсди, тизрәк кереп пусди. А мин әйтәм, пусмыйм, мин бит сине дус дим, казда, әйе дустым ди, үзе һаман ысылдый. Абдулла Тукай милли моңнар. Ишеттем мин кичә, берәү җырлый. Чын безнеңчә, матур, милли ки, башка килә уйлар төрле-төрле. Әллә нинди зарлы, моңлы ки, üzülüp кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен, мескен булып торган 300 елда. Тәкъдир безне ничек изгәнен,
Күпме михнәт күргән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хайран калып, җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымда күргән төсле булдым. Болгар һәм агыйдел буйларын түзәлмәдем, бардым җырлаучыга. Дидем, кардәш, бу ки, нинди ки? Җавабында милләттәшем миңа бу ки була диде, әллүки.